Яңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәнмісіз? Еш геологларының 7-ші республика Ашық олимпиадасы уза. Гүзел затлар автоледи конкурсында өз ұсталықларын көрсеттілер. Ознақай районы басыларында ұрып жеушілері гүрлеп бара. Әлмет районында еш геологларының 7-ші республика Ашық олимпиадасы уза. Оны Татарстан Республикасы Мәғариф һәм фән министрлігі Татнефть Ашық акционерлік жәмғияты белән бірлікте ұйыштырған. Профильлі смена қысаларында келген еш геологларны оқыту қаралған. Онда балаларға басы туқталышын ұйыштыру, шлих сынауы, нефт геологиясы негізлері һәм башқалар турында сөйлейшеклер. Еш геологлар минералогияны, палеонтологияны, радиометрияны иң яхшы білу бойынша түрлі ярышларда һәм конкурсларда катнашачак. Толырак Лина Хасаншина материалында. 7-ші республика күләм еш геологлары олимпиадасы Солнечный балалар лагерінде уза. Оның тантаналы ачылышында Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов, Татнефть компаниясы генераль директоры Наил Маганов, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы сәнгать һәм сәүдә министры Альберт Каримов, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин, Татарстан Республикасы президенты ярдәмчесе Ринат Гариев катнашты. Мәртәбәле кунаклар иң башта сәламәтләндерү лагере тирәсендә катнашучылар тарафынан оештырылган күргәзмәне карадылар. Наил Маганов олимпиада катнашучыларга сәламләү сүзендә заманча геологияның әһәмиятен һәм махсус геологик дисциплиналарга ия белгечләрнең кирәклеген ассызыклады. Шул ук вакытта аның сүзләренә караганда, геологияны өйрәнү барышында алынган белем һәм күнекмәләр киләчәктә нинди генә һөнәри юл сайлауларына карамастан тормышта балаларга файдалы булачак диде. 7-нче тапкыр үткәрә торган олимпиада яшь геологлар өчен генә түгел, республикабыз өчен дә мөһим чара. Гомер буе нефть чыгару өлкәсендә эшләп, үзләре остаз булган кешеләрнең балалары, оныклары нефтьчеләр династиясын хасил итә. Гадәттә шул династия вәкилләре шундый олимпиадаларда катнашып, үз язмышларын, ата-баба һөнәрен дәвам итүгә бәйли. Шуңа да олимпиаданың Татнефть канаты астында узуы гаҗәп түгел. Әгәр дә Татнефть компаниясы ярдәм итмәсә, республикабызның кече нефть компанияләре тарафыннан ул яклау тапмаса, без моны үткәрә алмас идек, ди Татарстанның фән һәм мәгариф министры Илсур Хадиуллин. Bu olimpiada 31 komanda katnaşıp 248 bala kildi. Onun жетекçileri kildiler. Bu bizni süyündüre. Hazır jey gününde balalar yol iteler, okutuşlar yol iteler dibeytiginde. Amında kilip, mene şu matur şartlarda olimpiyadanı ütkərib, alar bir gaile bulup yaşaylar, dostlaşalar, bir-birini anlayırlar, tabalar. Elbette mene şu matur görünüş, yaxşı gadet, тарихка керә торган гадәт булсын иде ул. Һәм без аны яңадан да үстерергә өметләнәбез. Хәзерге вакытта геология өлкәсе белгечләргә кытлык кичерә ди белгечләр. Тематик олимпиада оештыру да шул кытлыкны бетерүгә юнәлдерелгән. Традицион олимпиада Татарстаннан 31 мәктәп командасы катнаша. Мәктәп укучыларына геологик юнәлештәге төрле конкурсларда һәм ярышларда көч сынашырга туры киләчәк. Без бу мероприятиедә 7-нче ел катнашабыз. Результатлар бик яхшы безнең. Менә бу ел без яңа команда белән килдек. Без инде геология белән шөгыльләнәм һәм зурускәч дә шулай геология белән шөгыльләргә уйлыйм. Уйлыйм КФУның геологический факультетына керергә, анда укырга. Һәм бу олимпиада бик булыша. Шул университет белем алырга. Мин олимпиадада 2-нче тапкыр катнашам. Миңа бик ошады. Без укытучы белән әзерләндек. Геолог булырга телим. Шулай ук катнашучылар өчен төрле мәдәни, масса күләм һәм спорт чаралары да каралган. Лина Хасаншина, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Халык контроле порталына меңләгән Татарстанлы мөрәҗәгать итәргә инде өлгергән. Әлмәт халкы шулар арасында иң активларның берсе. Ай башыннан порталның үзенә дә, элемтәгә керү төркеменә дә 40-тан артык мөрәҗәгать килгән. Халык нәрсәдән күбрәк зарланганы хакында алдагы сюжетта карый аласыз. Ашык кыюлар, этләр иеме, ватылган юллар һәм тротуарлар, шабылмаган үлән. Бу ай башыннан халык контроле порталына халыкның мөрәҗәгате. Моннан тыш ишегалды территориялары төзекләндерү, яктырту булмау, идарәче компаниялар шулай ук медицина оешмалары өчен назарланулар кабул ителгән. Герцен урамының 28 һәм 34нче йортлар янында тротуар буенда 2 ашык кыю бар. Бу мөрәҗәгатне Рамил Әхтәмов дигән кеше җибәргән. Һәм ул бердән бер түгел,
Халык мондый хәбәрләр белән социаль челтәрләрдә актив рәвештә фикер алыша. Әлеге мөрәҗәгать каралды. Аны бетерү вакыты 31 августка билгеләнгән. Периодически обращаюсь, периодически выполняю. Әле мөрәҗәгать итәм. Киридән үтиләр. Бик канәгать. Дөрес, киң срокларда була. Мәсәлән, ярты елга сузыла. Ләкин шундыйларны да алыштыргысыз итеп үтиләр. Бу мөрәҗәгатьне Марат Хоснуллин җибәргән. Ират Чернышевский 43 йорты 8-нче подъезд адресы буенча эскәмияне алыштырырга сорый. Йорт яны территорияләрен яңарту буенча кабул ителәр шактый күп. Мисал өчен Олечка Михайловадан Түбән Мактама Заводская 4. Ишек алды. Балалар мәйданчыгы юк. 2 тимер балалар өчен таучыктан башка берни юк. Сүз уңаеннан булары да гос буенча түгел. Заманында бу таучыкта байтак балачага маңгайларын ярганнар инде. Үләнне дә чапмыйлар. Шүп савыты тишек, эскәмияләр ишелгән. Төрле яшьтәге балалар өчен яңа тау атынгычлар, кымлык урнаштыруны сорыйм. Шүплекне алыштырырга, үләнне чабарга. Устройство дворов, наверное. Ишегалларын сөкләндерү бу мине күбрәк кызыксындыра иде. Чөнки кичкенә бала бар, экология беренче урында. Кирәкле оешма, ансыз катлаулырак булыр иде. Хәзер барысы да социаль челтәрләр аша мөрәҗәгать итә. Халык контроле аша бу эш күпкә җиңелрәк. Шулай ук чабылмаган үлән буенча кабул ителәр бик актуаль. Бу Николай Апатскийдан мөрәҗәгать. Исәнмесез, Ленин урамы 64-66 йорт ишек алдында үлән кисү буенча үзе вазифаларын үти алмый. 120 йортка бер триммер дип җавап бирәләр. Бу инде Лариса Андреевадан. Исәнмесез, ишек алдын яхшырттылар, ләкин оныттылар. 201 йорт адресы буенча йорт каршындагы территорияны тәртипкә китерергә кирәк. Газоннар чүп үләне белән капланган. Наратларның берилеше кырыган. Шулай ук шәһәр халкын азык-төлеккә бәйләр үсеше дә борчый. Народный контроль. Хәзер базарларда, кибетләрдә бәяләрнең артуы халыкның халык контроленә мөрәҗәгать итүенә сәбәп булып тора. Асылда ике җитди мәсьәлә, әлбәттә. Хәзерге вакытта барлык гаризаларда диярлек үз көчендә эшли. Исегезгә төшерәбез, халык контроле порталы үз эшен 2012 елның апрелендә башлады. Аның төп бурычы һәркем файдалана алырлык ресурс кысаларында халыкның көнүзәк проблемаларына игътибарны җәлеп итү. Фирая Юнусова, Мария Китаева, Дамир Кырбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер башка темаларга. Руль артында кызлар һәр вакыт игътибар үзәгендә. Кемдер аларны иратлардан да яхшырак автомобиль белән идарә итә дигән фикердә булса, кемдер һәрбер ялгышын эзли. Әлмәтнең гүзәл затлары 12 июль көнне чираттагы тапкыр Автоледи 2021 конкурсында үз осталыкларын күрсәттеләр. Бәйге башланыр алдыннан катнашучылар һәм алар өчен җан атучыларның дулкынлануы сизелде. Әмма ул бик тиз юкка чыкты. Хатын-кызлар автомобиль руле артына утыргач, үз-үзләренә ышанучан машина йөртүчеләренә әверелде. Беренче этапта шәхси автомобильләрне техник карау узганнан соң, кызлар юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча тест тапшыруга кереште. Аларга 20 сорауга җавап бирергә кирәк иде. Нәкъ ЮХИДИ имтиханындагы кебек, 4 катнашучы билетны хатасыз эшләде. Конкурсның иң кызыклы һәм мавыктыргыч этабы фигуралы йөртү. Автомобиль белән идарә итү осталыкларын күрсәтү биреме түбәндәге этапларны үз эченә алды. Арт белән гаражга керү, параллель парковка, әйләнә буенча йөрү һәм змейка. Әлеге биремдә техника һәм вакыт исәпкә алынды. Профилактика дәүрен транспорт. Әлеге конкурсның максаты юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау. Безнең шәһәрдә конкурс 2010 елда старт алды һәм елдан-ел катнашучылар саны арта. Конкурс күпкә популярлаша бара. Бүген гүзәл затларның 11 вәкиле катнашты. Ноиля Гонтер руль артында нибары 2 ел гына. Тик конкурста катнашырга тәкъдим алгач, ул озак уйламыйча ризалаша. Так как хотела проверить свои навыки. Үз күнекмәләремне тикшерергә теләдем. Минем өчен бу яңа тәҗрибә. Барлык машиналардан да минем автомобиль иң кечкенә иде. Бер яктан авыр булды, чөнки бер биремдә күләмнәрне минем машинам өчен аерым үзгәрттеләр. Конкурс нәтиҗәләре буенча 3нче урынны Татьяна Шкаева алды. Машина йөртү стажы 19 ел. 2нче урында Эльвира Ибрахимова. Руль артында ул 22 ел. Җиңүче исемен Людмила Кулагинага бирделәр. Волнения в принципе не было, потому что я не... Руль артында мин инде 21 ел. Дулкынлану булмады. Ел сайын әлеге конкурста катнашам. Призлы урыннарны һәр вакыт яуладым. Шулай ук республика конкурсларында да катнашканым булды. Хәзер шәһәр этабында 1нче һәм 2нче урыннарны яулаган кызлар Әлмәтне август айында узачак зона конкурсында тәкъдим итәчәк. Анда иң яхшы нәтиҗә күрсәткән Автоледи республика күләмендә ярышта катнашачак. Алсу Нуриева, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакай районы басуларында урып жию эшләре гөрләп бара. Ел кыры килүгә карамастан гектарыннан 28 артцентнер уңыш алына. Кыр эшләренең барышы хакында Марс хуҗалыгында уздырылган семинар киңәшмәдән тулырак мәгълүмат җиткерәбез. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә. Азнакай районында уңган булган игенчеләр инде 500 гектардан артык җирне суктылар. Агрофирма Азнакай хуҗалыгы бүгенге көндә иң алдынгы урында бара. Бүген алар будай сугуга кереште. Шулай ук Марс, Таллы бүләк, Хамит Мустакыймов, Ландыш Закирова, Тукай хуҗалыкларында арыш, борчак, арпа сугу бара. Район җитәкчелеге, ветераннар советы хуҗалык җитәкчеләре һәм механизаторлар катнашында уздырылган киңәшмәдә бүгенге көндә басу кырларда эш барышына нәтиҗә ясап, алдагы көннәргә максатлар билгеләнде. Бүгенге көндә бүтән комбайннарыбыз да әзер. Шулай ук инде ГСМнар кайткан, техника бар. Комбайнерлар белән дә без хуҗа оешмалар белән эшне алып барабыз, ярдәм итәргә тырышабыз. Үзебезнең нефтяникларыбыз ярдәм итә, нефтьчеләребез ярдәм итә, калган оешмалар ярдәм итә. Шуңа күрә безгә бүтән көчне шушы уборкага бирергә кирәк, бүтән көчне куярга тиеш һәм шушы бүтән булган ипиләребезне бик кыска срокларда җыеп алырга кирәк. Урып җыю эшләрен оештыру буенча районда штаб төзелгән. Алар һәр көн басуларга чыгып, эш барышын күзәтергә, бу юнәлештәге мәсьәләләрне хәл итәргә тиеш. Авыл халкын терлек азыгы белән тәэмин итү мәсьәләсе дә каралды. Исемлекләр төзеп, эшне оештыру авыл җирлеге башлыкларына йөкләтелде. Районыбыз игенчеләре тарафыннан быел барлыгы 51 000 гектарда урып җыю эшләре башкарылачак. Табигать тарафыннан сыналган чорда игеннең бөртеген дә әрәм итмичә андыр табакларына кайтарып җиткерү төп бурыч булып тора. Икмәкне чистартып амбарларга урнаштыруда бюджет оешмалары, укучылар ярдәмгә килер дип фикер йөртелде киңәшмәдә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтне гөрләткән фестивальнең исеме ни өчен Кара күз һәм анда узган мастер-классларда кемнәр үзләренә нинди яңа шөгыль тапканын алдагы сюжетта белә аласыз. Кара күз татар риваятләреннән билгеле образ. Борынгы Болгар хан кызы Алтынчәчнең сәхабәсе һәм көрәштәше. Кара күз белән Алтынчәч Болгар ханлыгын Тамерлан гаскәрләреннән саклаучы батыр кыз булып искә алына. Бала чакта кызлар музыка коралларында уйнарга яратканнар һәм үзләре арасында концертлар күрсәткәннәр. Нәкъ менә шул чорда кызларның тәкъдиме белән Болгар ханлыгында ярминкәләр оештырыла башлый. Оештыручылар Әлмәт шәһәрендә үтәчәк этнофестивальгә исем биргәндә, нәкъ менә шушы яшь батыр Кара күз образын искә төшерәләр. Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән нефтьчеләр башкаласында да нәкъ шулай ук музыка, ярминкәләр белән үрелеп барган чара оештырыла. Болгар чорында һөнәрчеләр күп булган сыман, этнофестивальдә дә нинди дә булса һөнәр үзләштергән мөмкинчелек бар иде. Банда уйнарга өйрәндек, потом төрле мастер-класслар булып узды. Без Кара күз фестта, беренче кат килергә уйладык, вакыт табып, бик күңелле, бик рәхмәт. Шундый бүтән кеше ял итә, бүтән кешедә күңелле атмосфера. Молодцы, бик зур рәхмәт организаторларга. Сумка ясадык, браслетлар ясадык, мешочкларда там. Икенче көн киләбез, безгә бик ошый, кызларга да бик зур рәхмәт. Кемдер бу фестивальдә рәсем ясарга өйрәнде, кемдер балчыктан чүлмәк ясап карады, ә берәүләр Африка барабанында уйнап карый алды. Для меня мастер-класс для детей это просто знакомство. Без Африка барабаннары буенча мастер-класслар белән килдек. Без үзебез Казаннан. Африка барабаннары ул аралышу өчен уйлап табылган. Кешеләр бер-берсенә ошамаган сыман, барабаннарда да бер-берсенә ошамаганнар. Мастер-класста күбрәк балалар катнашты, алар барабанда уйнап бик сөенәләр. Берсеннән-берсе кызыклы мастер-класслар арасыннан үзеңә ошаганын сөйләп алу җиңел эш булмады. Ләкин яңа шөгыль табу өчен бу бик яхшы этәргеч булды. Алсу Амирова, Дамир Кырбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кара күз этнокультуралар фестивале Әлмәттә быел беренче тапкыр үтте. Оештыручылар белдерүенчә, фестивальдә 10 меңнән артык кеше катнашкан. Әгәр дә халыкка ошаса, без аны ел сайын үткәрергә әзер, диде Татнефть хәйрия фонды директоры Ренат Мамин. Якшәмбе көнне пляж территориясендә үткән Йомгаклау джаз фестивале турында Алсу Амирова сюжетында. Төркем буена Әлмәт шәһәре ярминкәләр, мастер-класслар, концертлар белән кайнады. Безнең шәһәргә бик күп кунаклар килде. Шәһәр халкы рәхәтләндереп үтте.
Бірінші күні Қолабыз пляжында симфоник кино группасы, Жемға Киштат Культфест татар шәтірі альтернатив музыка фестивалі. Шимбе күні Алик Митяев білән бар жырлары фестивалі узды. Якшәмбе кеш яр буйында кешкі сағат 4-тә джаз фестивалі башланып китте. Эллен Крик, Тиона Контридзе, Валерий Сюткин, Мод, бірсі артынан бірсі шыққан популяр джаз музыкантларын тыңларға шәһәребез халқығына түгел, республикадан, хәтта күрші төбәкләрдән дә килүчеләр бар иде. Biz sizga qonaqqa keldik Оренбургский областьтан. Вот. Яратабыз sizning shaharingizni, gilda мероприятияларга стараемся приезжать. Нам очень нравится. Спасибо организаторам за такие мероприятия. Яшьләр Мод псевдонимы астында чыгыш ясаучы музыкантны көтеп алсалар, өлкәнрәк буын Валерий Сюткин, Эллен Крик, Тиона Контридзе җырлаганын яраттылар. Тиона Контридзе Грузия һәм Россиянең танылган джаз музыканты. Әлеге фестивальгә оештыручылар мине чакырып Грузия һәм Россия арасындагы киеренке мөнәсәбәтләрне бераз булса да киметтеләр. Безнең халыклар дуслыгы югалмаска тиеш диде ул. Знаете, вот какая-то такая есть. Мин мондый урыннарны бик яратам. Россиянең Әлмәт кебек шундый кичкенә шәһәрләрендә мондый гына тәртиплелек һәм чисталык бар. Татарстан бик үзенчәлекле төбәк. Мин сездән дә артык нәзакәтле, кунакчыл кешеләрне белмим. Миңа монда булу бик ошый. Гомумән 4 көн буена барган Каракүз 2021 фестивале килгән кунакларны шәһәр халкын битараф калдырмады. Фестиваль тәмамланды, утлар сүнде. Ләкин халыкның рәхмәт, спасибо дип алкышлавы ул артистлар өчен генә түгел иде. Ә шушы әкияттәгедәй бәйрәмне оештыручыларга бигрәк тә Татнефть хәйрия фондына җиткерелгән иде. Алсу Амиров, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аплодисменты всем артистам, которые выходили на эту сцену. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.